Xudayның ең büyük бүлекләренең берсе күңелдә тулган моң. Ул бер сүзсез дә күңел төпкелегендә яткан яшерен хисләрне җиткерергә, җанда яшәгән олы көчне күрсәтергә, рухның бөеклеген ачып бирергә сәләтле. Моң ул синең яшәү мәгънәң, ул синең җаның, ул синең язмышың, бу синең яшәү рәвешенә, аның мәгънәсенә әйләнә. Arılarımızsız karındaşlar, hayırlı kış, kadirli dostlar, klasik sənğətni suyuşu tamaşaçılarımız. Mine yılның tağın bir matur vakıtı җитте. Алтын кыз ак yapma белән капланды һәм әйләнә тирәдәге тирә-юнь яктырды. Нәкъ менә шушы тылсымлы вакытта традициягә ияреп Яков Емельянов исемендәге мәдәни үзәкнең матур залында Татарстан Республикасының халык артисты Владимир Васильев үзенең иҗат кичәсенә җыйды. 2023-2024 еллар иҗат сезоны Владимир Васильев өчен үзенчәлекле. Җырчы инде үзенең 3 түгәрәк датасын билгеләп үтә.
Күптән түгел җырчыга 45 яшь тулды. Ул инде 20 ел Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармония сәхнәсендә һәм 10 ел Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясының әдәби музыкаль лекториясе сәнгать җитәкчесе булып тора. Һәм әлбәттә, без артист өчен мөһим һәм әһәмиятле вакыйганың бүген нәкъ менә монда туганнар һәм аның якыннары артистның иҗатын яратучылар арасында узуына шиксез шатбыз. Җырчыга 45 яшь. Ул 20 ел филармония сәхнәсендә. Владимир Васильев өчен иҗади юл онытылмаслык вакыйгаларга, концертларга, гастрольләргә, конкурсларга, фестивальләргә бай. Легендар артистлар белән аралашу, яраткан тамашачысы белән күрешеп, сөйләшеп. Ел сайын 2004 елдан башлап филармония сәхнәсендә җырчы классик опера сәнгатен, рус, чит ил һәм татар романсларын, халык җырларын, совет композиторлары җырларын һәм башка бик күп төрле программалар тәкъдим итә. Ә бүген юбилей концертында сез Владимир Васильев башкаруында 20 ел эчендә яңгыраган иң яхшы җырларны ишетерсез. Алексей Толстой сүзләренә язылган Петр Чайковский романсы «Благословляю вас, леса». Һәм мин бу залга бик рәхәтләнеп, Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе солисты, Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе әдәби музыкаль лекториясенең сәнгать җитәкчесе, халыкара конкурслар лауреаты, Татарстан Республикасының халык артисты Владимир Васильевны чакырам. Сезнең көчле алкышларыгыз. Благословляю я свободу и голубые небеса. И посох мой благословляю, и эту бедную сумму, и степь от краю и до краю, и солнце свет, и ночи тьму. И одинокую тропинку
за звезду. О, если б мне всю жизнь смешать, я всю душу вместе с вами слить. О, если б мог мои объятия, я вас, враги, друзья, и братья, и всю природу, в мои объятия Владимир Васильев күп кенә бөтен Россия һәм халыкара вокал конкурслары лауреаты. Бу Сәлих Сәйдашев, Георгий Свиридов, Рөстәм Яхин исемендәге конкурслар һәм әлбәттә Михаил Иванович Глинка исемендәге 21-нче халыкара вокалистлар конкурсы. 2005 елда легендар опера җырчысы, СССРның халык артисты Ирина Архипова кулыннан беренче премия һәм иң яхшы бас номинациясендә махсус бүләк ала. Конкурсның жюри составында шулай безнең заманның күренекле опера җырчылары Владислав Пьявко, Юрий Мазурок, Мария Биешу була. Мондай танылган артистлар алдында чыгыш ясау зур дәрәҗә. Дулкынландыргыч кичерешләр һәм онытылмаслык хатирәләр. Безнең концерт программабызны Михаил Глинканың «Попутная песня» җыры дәвам итәчәк. Ул вакытта Владимир Васильев конкурс программасында шушы җырны башкарган иде. Сәхнәдә Владимир Васильев. Не воздух, не зелень страдает,
танца манят, там ясные очи так ярко горят, так полны блаженства минуты слетания, так сладки надежда часы расставания. День свободы дымится пароход, быстрота разгулонные ожидания нетерпения. Православно веселится наш народ, и быстрее шепче воля, поезд мчится в чистом поле. День свободы дымится пароход, быстрота разгулонные ожидания нетерпения. Православно веселится наш народ, православно веселится наш народ, и быстрее шепче воля, поезд мчится в чистом поле. И быстрее шепче воля, поезд мчится в чистом поле. Поезд мчится в чистом поле, в чистом поле. Владимир Васильев. Біздің арабызда бүгін Иван Михайлович Егоров исеменнән Акбарс Холдинг компаниясы акционерлік жәмғияты Ринат Тахирович Хуснудинов та бар. Ринат Тахирович, сөз сізге. Добрый вечер всем. Иван Михайлович сам не смог приехать, поэтому отправил меня. Передавал всем огромный большой привет. Надеюсь, в скором времени все вместе увидимся. Людмила Даниловна, так ведь? Был на утроше Владимир. Вот. Вы яркая творческая личность. Хочется, чтобы этот путь ваш никогда не заканчивался. Жырланмаган әле безнең җыр дип аталган кичә бит инде. Бу җыр әле күп еллар әле җырланмасын. Шуңа күрә исәнлек, саулык. И вы сказали, вот, благословил, да, вот, первая песня. Пусть Всевышний во всех ваших начинаниях вас благословляет заранее. Сразу же. İstelikle foto. Рәхмәт бик зур, Ринат Тахирович, шундый мотор җылы сүзләрегезгә. Без концерт программабызны дәвам итәбез. Муса Маликов көе, Әхмәт Гадел сүзләренә ясалган җыр «Сабый чагым». Сәхнәдә Татарстанның халык артисты Владимир Васильев.
Владимир Васильев. Hayırlı kış, hürmetli dostlar, tuğanlar, karendeşler. Min sizni ko'rguvga bek shodman. Başağımda, jırlaganda şu kadar jılası keladi. Bu jılası jırlab bo'lmayanlar. Ama ko'ra nechikdir endi. Jilab da olasini direkt esga olib qo'ysin dersin. Mana shunday motor deb o'ylasam keladi. Kechga sizni chaqirdim. Birga o'tkazirga, qo'ysin birsin esga olarga. Kim o'ylagani? Hali o'tdan tugilgina o'zimga 18 yosh edi. Endi 45 da o'tib ketdi ekan. Men o'zim bilasizdir endi Sho'g'ida tug'dim. Anneym endi Popovka avluundan, Zay rayonundan. Onlar onda tug'dilar, o'sdilar, g'oyila qurdilar. Ham endi mana 1973 yılda endi ko'chdilar Sho'g'liga. Onlar endi 5 yıldan so'ng men tug'dim onda. Aniyati deb söylaganda eng yaqin kishilarimiz endi ular. Mening ishimgina tugul, butunimiz uchun. Lekin mana atayning so'zi bor. Bir atay bilan söylashib o'tirgan edik. Men aytam, atay, yaratasanmi sen meni? U ayta, o'lib yaratam deydi. Mana shu so'zi esda qoldi. Mana men de ularni o'lib yarataman atay. Mana shu qadar. O'zingiz o'ylag'iz endi, mana uzoq yillar ular nishlabdir balani kitara olmadılar. Birinchi balalari o'zlariniki 36 yoshda tuva olmadi. 36 yoshda birinchi balalar. Men endi o'zlariniki ikkinchi bala deb hisoblanam endi 38 yoshimdagina tug'dim. Mening endi 38 yoshda ikki molayim maktabga jo'nadilar. Mana men onasin o'zimning 31 yoshdagina anglab oldim. Ko'pmi mana nechik uzoq kutdilar ular endi. Bolasiz nechik turgan ekan. Siz bilasizdir, birinchi bilim bo'yicha men tarixchi. Mana avul turida 1996 yilda men Popovkaga bordim. Tarixni yozarga, avulning tarixini yozarga. Bir ma'lum boram, uramdan iki adi o'tira skamiyada. Kelali o'g'lim dedi, kelali, söylashigel. Kelib o'tirdi, so'raylar. Sen kimniki bo'lasan? Men aytam, mana Guraymishaning Pedushanning malayı. O'g'lim, ular bit seni shu qadar uzoq kutdilar. Mana abilar da bilgashindi. Uzoq kutuvlarin. Men endi anladim, shunlab da endi mening ikkinchi yo'lim yo'q. Anayni, atayni mendan boshqa mendan da nag'roq yaratuvchi bo'lirga tegish tugul. Buna qozonishga qarshi endi deylar ulug'ayalar, esen bo'lsalar da mana hozir uydan chiqmaylar. Atay endi 5 yil naqshirli, anay 4 yil uydan chiqa olmayman qadar konsertlarga jirdilar, ikisi de rahatlanib. Men suynadirman ular zalda o'tirganda. Hozir endi ularga shu söylab qana videodan qana ko'rsatib olabizmi. Bu kechni de endi birdan ularga topshirasim keladi. Ular uchun jirlayman, ular uchun yashayman.
Сезнең өчен дә, но сез менә аңлыйсыз димме? Әти өчен бердән бер шул тырышырга мин тиеш. Ярар, нәрсә әйтәсем килә? Менә үзем читенсенмим мин, горурланып әйтәм, Крашен җигете. Әйе, менә безнең бит нинди кушаматларыбыз бар, име? Калын бүрей әтинең кушаматы. Әнинең инде чәчәкәйләр, Бурдыдан килгән. Әби, ауды әби, менә аннан алды шундый кушаматыбыз. Менә шундый матур телебез булып, нишләп татарча, крашенча җырламаска дип уйга киләсем, име? Менә үзем җырладым инде, хәзер нәрсә тагын җырлармын әле, курыкмагыз. Сөйнегез инде шунда, кем белмим ничек, име? Әйе, хәзер нәрсә әйтәсем килә? Бала чактан ук инде уйлаганым. Менә җырчы булырмын, минем балаларым җырчы булырлар да. Худай ничек кушар, шулай булыр инде. Менә олысы Аллага шөкер минем җылымнан китте, һәм бүген сезнең алда ул чыгыш ясый. Шуңа күрә мин аны сәхнәгә чакырам, минем малаем, бөтен Россия лауреат, конкурслар лауреаты Александр Васильев. Каршы алыгыз. Балаларым инде икесе дә миннән биегрәк, шулай булырга тиеш. Мин башта читенсенәдер инде. Ну, хәзер наоборот, җакларга кеше бар. Сразу малайларга күрсәтәм, менә, карагыз. Нәрсә әйтәсем килә? Крашен җыры турында, әйме? Әле малаем җырлый башлады гына. Крашен җырларын да бирә башладым. Менә мин бүген уйга килде. Крашен татар телен ничек саклап калырга микән? Шул шигырьләр укып, җырлар, име? Өйдә сөйләшеп шулай инде. Өйдә сөйләшеп булмый инде хәзер. Менә мин үзем 13 яшьтән сөйләшә башладым бuna татарча. Теге элек бит кунакларга җыйганнар инде, ярар, менә шулай икән. Җыйганнар иде. Төрле бәйрәмнәрдә инде, име? Бездә дә 4 бүлмәле булгач, әти-әниләрдә кунаклар күп киләдер. Алар өстәл арасында утыралар, мин аларны башта тыңлап кына утырадырым, аннары инде бер-ике сүз кертә башладым. Мин бер тапкыр ниндидер сүз әйткән идем. Бер түтим әниемә әйтә, карале, ничек татарча матур сөйләшә бу дип. Мин бер-ике сүз генә беләм, аннары аңладым, өйрәнергә кирәк. Әкренләп. Менә шулай 13 яшьтән өйрәнә башладым. Хәзер тапмак килә инде, но ничего. Алларга була. Ярар. Балалар да Алла берсә, хәзер теге сөйләшмәсә дә башларына килгәч тә өйрәнерләр әле. Шулай бит. Шуңа күрә менә бүген бер итальян җырында җырлый, һәм крашен җырында җырлар. Беренчесе булыр Луиджи Денсе җыры на качелек дигән. Фуникули, фуникуля җырлый Александр Васильев. il fuoco ma se fuggi te lasci star e non ti corre appresso ma se struggi a riguardar lesti viamoci a sola lesti viamoci a sola funicoli funicola viamoci a sola funicoli funicola. Funicola,
io la Spagna, io vedo te. Tirate con le fugne detto fatto, in ciel si va, siccome il vento vola scato e si angela. Lesti, lesti, viamoci a sola, lesti, lesti, viamoci a sola, funicoli, funicola, funicoli, funicola, viamoci a sola, funicoli, funicola. Funicoli, funicola, funicoli, funicola, viamoci a sola, funicoli, funicola. Александр Васильев һәм Мария Черных. Кадерле дуслар, улы Александр Васильевның әтисе эзләреннән баруы хөрмәткә лаек. Сүз уңаеннан Александр быел беренче тапкыр Мамадыш районының Жири авылында узган Петров бәйрәменә чыгыш ясады. Ул керәшеннәрнең тагын бер горурлыгы булыр һәм киләчәктә дә безне үз иҗаты белән сөендерер дип өметләнәбез. Ә хәзер керәшеннәрнең чын-чын әйтәмен җыруы яңгыраячак. Сезнең өчен Бөтен Россия конкурслары лауреаты Александр Васильев җырлый. Баянда Геннадий Максимов. Bugün isenge düşmesi, irtege düşerim. Şen şen eylemem, şen eylemem yapar. Kızlarından birden girmek sıra sana kapar. Şen şen eylemem, şen eylemem yapar. Kızlarından birden girmek sıra sana kapar. Ama peşe jirge düşeriz vaktinde ezmesin. Ama peşe jirge düşeriz vaktinde ezmesin. Balım benim gölüm benim dimesilim sevmesin. Balım benim gölüm benim dimesilim sevmesin. Şen şen eylemem, şen eylemem yapar. Sağından birden gitmek kırın soğuk yapar. Boşaklarım, gülşaklarım, siz nesin ötererim. Boşaklarım, gülşaklarım, siz nesin ötererim. Bugün isine düşmese, irtege düşerim. Bugün isine düşmese, irtege düşerim. Şen şen eylemem, şen eylemem yapar. Kızlarından birden gitmek kırın soğuk yapar. Şen şen eylemem, şen eylemem yapar. Kızlarından birden gitmek kırın soğuk yapar. Kızlarından birden gitmek kırın soğuk yapar. Александр Васильев. Александр Васильев. Владимир Васильев үзенең беренче музыкаль белемен балалар сәнгать мәктәбендә баян классы буенча, аннары педагогия колледжында ала. Анда булачак артист башта Нина Александровна Попинада укый, аннары Людмила Алексеевна Филипповада вокал белән шөгыльләнә башлый. 2000 елда Владимир Васильев Казанга күчеп килә һәм Нәҗип Җиһанов исемендәге Тап Казан дәүләт консерваториясенә укырга керә. Анда Татарстан Республикасының халык артисты, Россия Федерациясының ат казанган артисты, профессор Юрий Владимирович Борисенко җитәкчелегендә вокал сәнгатенә өйрәнә. Җырчының тормышында концертмейстер, профессор Вера Анатольевна Таганцева да зур роль уйный. Консерваторияны тәмамлаганнан соң җырчы башта Мәскәү консерваториясендә профессор Ваша Николаевич Чачава классында, аннары Венада, Австриядә легендар артист, СССРның халык артисты, зур театр солисты
профессор Евгений Евгеньевич Нестеренкода стажировка өтті. Концерт программабызны Геннадий Максимов күйіне, Гүлшат Зайнашева сөздеріне yazылған Зәйнің өз ақшарлағы жыры білен девам етеміз. Һәм сәхнәгә қабат Владимир Васильевны шақырам. Геннадий Максимов. Жырның авторы Геннадий Максимов. Бүген Зәй буйлары турында жырының яңгырауы очраклы түгел. Чөнки концертта Зәй администрациясе вәкилләре катнаша. Алар һәр вакыт якташының иҗади уңышларына зур бәя бирә. Хәзер кутлау өчен сүз Зәй муниципаль районы мәдәният йорты директоры Гатина Гүзәлия Мусавировнага бирелә. Рәхмәтегез. Бик рәхмәт, хәерле кичләр исәнмесез. Менә бүген инде без чыннанда мин шул хәтле сөенеп утырам менә бу кичәгә килүемә. Һәм мине җибәргәннәренә икеләтә рәхмәтле. Чөнки горурлык хисләре кичереп утырам. Чыннанда менә Владимир Михайлович искиткеч талант иясесез. Сездәге сыман тавыш, үзенчәлекле матур тавыш безнең Зәйдә бүтән юк. Чыннанда юк. Һәм инде безнең нинди генә бәйрәм булуына карамастан, безнең мәртәбәле кунагыбыз да сез. Һәм инде Багражның Кашка тау буенда үткән Петрау бәйрәмнәренең бүтән шушы тау итәген яңгыратып,
bütün зәй җирлеген дер селкетеп үз тавышыгыз белән үзегезнең моңларыгызны, җырларыгызны бүләк итә торган җырчы. Менә мин сезнең сәхнәгә баскан вакытларыгызны хәтерлим, чөнки сез менә шушы Кошкатаудагы Петров бәйрәменә һәр вакыт кайта идегез. Хәзер дә кайтасыз, сүз дә юк. Мин инде һәр вакыт Петров бәйрәмнәрен алып барам и менә шунда әбиләрнең килеп Васильевта килгәнмени, Васильевта килгән бит. Үзен шакыр әле сөйләшеп алыйк әле дип, сезнең белән рәхәт итеп әңгәмә корып, сез алар белән бөтен дөньягызны онытып, рәхәт итеп сөйләшүләрегез әле бүген дә хәтердә. Без инде сезгә нәрсә телибез? Бөтен зәйлеләр исеменнән, районыбыз башлыгы Разук Алевич исеменнән иҗат чишмәгез саекмасын. Менә мин сезне бик яхшы беләм, но шулай да кичә төне буе йокламыйча сезнең тарихыгызны укып утырдым. Мин нинди кешегә, нинди үзенчәлекле кешегә барам, һәм инде сезнең тормыш юлыгыз, гаиләгез, тормыш иптәшегезнең балалар белән ничек шөгыльләнгән, һәрберсен менә шуннан да укып чыктым. Китап язуларыгыз, Поповка авылын әле әйтеп үттеләр. Һәрбер өйгә кереп, һәрбер әби белән менә шушы безнең Поповка авылының тарихын мәңгеләштерү өстендә ничек эшләгәнегез турында матур хатирәләр әйттеләр. Чыннан да сез үзенчәлекле кеше, Владимир Михайлович, бик зур рәхмәт сезгә булганыгыз өчен. Безнең зәйебезне Татарстанда гына түгел, бөтен дөньяда таныта алганыгыз өчен. Менә сез үзегезнең чыгышыгызда мин Чаллыда дөньяга килгәнмен дидегез. Сез зәй җегете. Сез зәй җегете, сез Поповканыкы, сез безнеке. Шуңа күрә инде без горурланып әйтә алабыз, чыннан да менә сезнең улыгызга бүген таң калып сакланып утырдык. Сезнең буын Аллаһ Тәгалә сезне ярдәменнән ташламасын, иҗат чишмәгез саекмасын, тавышларыгыз бетмәсен. Тавышыгыз бетсә дә югала торган кеше түгелсез, дөрес. Но сез менә шушы үзегезнең моңыгызны, иҗатыгызны әле Керәшен халкына, татар дөньясына һәм бөтен кешегә таныта ала торган зур шәхес, зур хәрефләр белән әйтә торган зур шәхес һәм җырчы. Мин инде бүген менә миңа шундый мәртәбәле вазифа тапшырылды. Мин инде Зәй муниципаль районы башлыгының рәхмәт хатын сезгә тапшырам. Ул инде бик зур сәламнәр әйтеп калды. Чыннан да бүген иртән без аның белән очраштык. Ул андый менә мондай матур кичәләргә үзе дә бик хөрмәт белән йөрергә ярата. Бүген инде ул килә алмады, әмма үзенең менә шушы рәхмәт хатын сезгә тапшыруны миңа ышанып тапшырды. Уважаемый Владимир Михайлович, от чистого сердца поздравляю вас с юбилеем. Вы выполняете одну из самых важных, благородных и ответственных миссий на земле – сохранение и приумножение духовных ценностей, основа нравственности и культуры нашего общества. Вы щедро отдаете людям богатство своей души. Спасибо вам за неустанное творчество, за профессионализм, за искреннюю любовь к оперному искусству. Желаю вам наилучшего вдохновения, творческого поиска, новых достижений и открытий, здоровья, семейного благополучия и всех земных благ вам. С уважением, глава Заинского муниципального района Разиф Галевич Каримов. Sizge matur buketler fotoğa düşerizde. Хәминде Владимир Михайлович, мин сезнең рөхсәт белән бу чәчәк бәйләмнәрен сезгә түзгән сезнең тормыш иптәшегезгә тапшырыр идем. Чөнки мондый тавыш белән өйдә сөйләштегез. Рәхим итегез, сезгә шушы чәчәк бәйләмнәрен тапшырам безнең зәйебезнең җитәкчесе Разиф Галевич исеменнән. Малайларыгызны безнең менә шушы якташыбыз Владимир Михайловичны шәп итеп, тәрбияләп, матур киендереп, чип-чиста йөрткәнегез һәм аның иҗатын һәр вакыт алгалганыгыз өчен. Иҗат чишмәгез саекмасын, алга таба очрашулар насип булсын, бәйрәмнәрдә шатлыклы мизгелләр генә очраштырып торсын. Сайламадың юлның тагырларын, елга агымына йөзмәдең.
Авырлыклар сине куркытмады. Үз юлыңны үзең бизәдең. Бәхетлесез, биргән сезгә Ходай зур сәләттә, акыл булганлык, зәңгәр күк йөзедәй киң күңелдә, ташып торган зур көч уңганлык. Юллар кебек озын гомер сезгә, сызламасын аяк кулыгыз, тормышта сез гел бәхетле генә булыгыз. Сезгә иҗади уңышлар, сәламәтлек, гаилә иминлеге, илләребез тыныч, елларыбыз тыныч булсын һәм тагы очрашырга насыйп булсын дигән теләктә калабыз. Рәхмәт, Гүзәлия Мусаевна, шундый матур җылы теләкләрегез өчен. Без инде концерт программабызны керәшеннәрнең халык җыры, Ак калфак җыры белән дәвам итәбез. Җырлый Владимир Васильев. Иван Михайловичқа да, Разив Галеевичқа бик зор әйтәсем килә. Чынлап та инде күпме аларны беләм, шул кадәр булышалар, читтә калмыйлар, һәр вакыт олы сораулар белән килеп, алар җайлы решать итәләр инде. Шуңа күрә булышуларына хөрмәт иткәннәренә бик зур рәхмәт. Менә Керәшен җырын җырлыйбыз, име? Беренче Керәшен җыр дип шүтлим мин аны. Чөнки Керәшен хатыны җырлады ул. Минем әним. Әкрен генә килә. Бала чактан ук ишеткәнем җыр. Мин аны бала чакта ишеткәндә хәтердә калдырмадым. Һәм менә үземнең балаларым үскәч, әни искә төшерде. Бер
4-5 yaş bulgandır инде улы малайыма диванда утырып, "Кел әле улым" ди. Минем малайыма, Саша. Кочаклады мине ди. Кулларын муенына. Кулларын салды да, ул менә шулай алды, ике кулларын. И атынып җырын җырлый. Панга шәп-шәп тәрәзәдән нышып, Саша башына балсы, Коля башына майсы, анасының атасының да башына сөртігіз. Име олым дип әйтте. Мен шундай хәтердә җырлап безне җоклаттылар инде. Әниләр үстерделәр. Шуңа күрә үзем инде беренче керәшен җырларын җырлый башладым мин. Филармониягә кергәндә, анда мин курыкмыйча әйтеп була, бөек шәхес белән, җырчы белән таныштым мин, Георгий Ибуш белән. Ул соңрак чыгар, но аның турында хәзер әйтәсем килә. Менә беренче сольный концерт җырлаганда, әзерләнгәндә, беренче сольный концертка без аның белән как раз гастрольгә киттек. Бер номерда кундык. Жатабыз, сөйләшәбез, җал итәбез, мин әйтәм, Җүлгидә, каралым, сольный концерт оештырасым килә. Ничек, нәрсә нинди җырлар җырлаган икән дип. Ул әйтә, беләсеңме, Володя, менә бүгенге көндә нәрсә үзең әйбәтрәк беләсең, шуларын җырла да, аннары үзе китәр. Менә иң яхшы фикер булды ул. И, конечно, конкурска әзерләнгәндә мин берничә керәшен җырын әзерләдем. Каян алырга? Җүлгидәдәге сорау белән килдем дә, ул миңа берничә ноталарны бирде. Менә шул арасында Ак калка һәм Кәвәл авылы көе дигән керәшен җырларын бирде. Шуннан бирле мин аларны җырлап барам. Менә икенчесендә җырлыйм инде. Бергә җырлыйк әле. Кәвәл авылы көе. God.
Владимир Васильев һәм Геннадий Максимов. Көчле алкышлар. Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясенең солисты буларак 2006 елда Владимир Васильев Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт академия опера һәм балет театрының опера труппасына чакырыла. Анда җырчы алдагы елларда онытылмаслык образлар тудыра. Алар арасында әлбәттә Резидә Ахиярованың «Шагыйрь мәхәббәте» операсында Газраил, Джузеппе Вердиның «Трубадур» операсында Ферранда, Гаэтано Доницеттиның «Лючии де Ламермур» операсында Раймонда, Модест Мусоргскийның «Борис Годунов» операсында Пимена һәм башкалар. Бүген Владимир Васильев инде 10 ел дәвамында Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясенең музыкаль әдәби лекториясенең сәнгать җитәкчесе булып тора. Үз коллегалары белән бергә ул республиканың иң борынгы коллективларының берсенең традицияләрен лаеклы дәвам итә. Нәкъ менә шуңа күрә бүген Владимир Васильевның юбилей концертында аның белән бергә хезмәттәшләре дә чыгыш ясый. Һәм хәзер сәхнәгә мөгаен республикабызның иң танылган һәм яраткан җырчыларының берсе чыгачак. Ул инде 38 елдан артык Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясенең солисты. Җырлый. Россия Федерациясының атказанган артисты, Татарстан Республикасының халык артисты Георгий Ибушев, баян артисты Геннадий Максимов башкара.
Алкышлар. Һәм Геннадий Максимов. Bu zamanlar kuyuk kim ekeninde, sözü kim ekeninde bilgisiz. Ben yetişken vakitte 5-6 yaşlık vakitte işitken idim. Türkiye'de Zırvalında şundan sonra uzak yıllar boyu unuttum da bir vefire gizatörün Zırvalında iske düşüp bütün tenlerimden toplar sokkantılık bulgan idim. Bana şundan gidemişim. Hazır men özümden yanıma şakıram. Benim начальнигimmi? Bizning Viktoriya şirketi Volodya Shagalov. Onun bilan Vladimir Mixailovich deb söylashadi. Volodya. Kelin bizden sizlar shu kichkina bir yemiz. Zo'r bo'ladi bu. Rahmat. Sen O'zingiz zo'r bo'ling. Buna hazır kim Volodya yazgına söyleyip bitirir yani başka. Böyle şirket mi yoldan artık bilemiyorum. Bizning Viktoriya bölümünün falan tekeli yok idi. Biz o vakitte bir efendim müşteri tekler bu. Ondan sonra Volodya kilgeçti. Bu bizni tutunda kuarga şapkına. Biz birgina yıllık değil, 2 yıllık normalarını öteye başladık. Minanın şunu hizmet sevişine, tırıştığına şap attan. O bir rejissördü. Bu bir neşe kitap attı. O spektaküllerini özü kuya, özü yaza, senaryolar, tigisiminisi, konsertlerini bütünsün. O bizning sanat yetakchisi. Qarab turasın da bu işi ülgüreyken deysin ondan sonra. Ondan sonra benim ona pek zor rahmetim var. Şimdi benim hazır onu yaşlı. Bu benim bikte rüşetkinde patlıcı. Bu onları hazır indi Volodya. Onu da olgatlı yoktu gel. Uzak uzaklanılar. Jüride bilginlerinde. Zimrilerinde ne deyip Volodya sana pek zor rahmet. Bu İskitkeş üzerine hizmeti bilen zor olmuşlar var. İşte bir çok bine var. Tatarstan'ın Halavat degen ismi verdiler. Bu büyük zor bile cemaat. Onun için varız da büyük de suyundu. Eliminin oylamışa, onun umuşları aldı. Şuşundu. İndalar ol Halavat stıkıttı ne diye şey söylekende. Onun spektakülleri gösterse de oluşturan konsertlerini. Basıp buluşabalar. Koydağına var mı? 3 günlük zal mı? 2 günlük mü? 500'lük mü zallar tulup durar. Minema bana şunu diyeceğim oluşatırım. Bütün zallar dolu bulsun. Selametliğin nık bulsun. Yüreği kaynar bulsun. Sana umuşlar. Men de bir özümün fikrimni aytmasam, bugün ol günah olur edi. Men özümde zayyagını qilib Popovka bizning avuldan Irak tugul ol. Где-то bir 12-15 kilometrlar şamasınadır. Әлі мен хәтерлим кішкене вакытта bizning avul зор edi. Bizning avulның егетләре Popovka kızları yanına deyip Lipat kızların yanına deyip yürüp yürgənlərin мен әлі хәзердә хәтерлим. Менә беренче мәртәбә мен Volodya турында Жер һәм бию ансамблендә ишеттем. Анда benim dostlar şaktı gına idi. Volodya anda işlep aldı. Anda kilgeçte bular meni kim şurata men aytdılar. Mene bizde hazır kreşin yigit işli başladı. Bizde kreşin yigiti var. Kimsin ol? Bas. Vladimir Vasilyev. Sen bilesin bana. Men aytam bilip bitirmeyim şolarni. Mene andan soň men anın bilen çınnan da tanıştım. Anın artistlik ijatına kadar turmuş yolunda açıkladım. Ol оказывается tarihçi bolgan eken. Mene şundan da siz anın bugün de ihtibar etkensizdir. Anın her bir işlegen nersesi hatta mene şu video kliplarına kadar matematik tügöllik bilen bütürsünde işlegen. Anın elbette Rus tilinde söylegenin tınlap turgan vakitte oşarga da gerek tügül. Bir vakitna radyodan interview bara.
Володядан интервью алалар. Мин шушыны тыңлап тұрғаннан соң түзмәдім, шолтыратам. Володя, гадәттә җырчылар үзләренең тавышлары өчен котлары очып торалар. Без рәхәтләнеп концертлар белән йөргән вакытта мунча кергәндә мунчага кермиләр. Ни өчен кермисең дигәч, тавыш бетә бит, тавышны сакларга кирәк. Bütün җырчылар арасында мин бер генә кешене беләм. Парнойга кирип чабына да корга чыгып тәгәрәп, корга күмелеп жата. Ул Георгий Юсуф кына. Башка җырчыларның тавышлары өчен калтырап торганнарын мин гомер буе күзәтеп йөрдем. Һәм иштән генә жәлләп тә куя идем. Аллага шөкер, мин җырчы түгел икән әле дип. Чөнки үзем белән управлять итәр өчен бик күп көч кирәк. Менә шушы радионы тыңлаганнан соң мин аңа шалтыратам. Володя, дустым, менә тыңлап торып исем китте. Сиңа бер дә борчыласы түгел, тавыш юк дип. Җаның теләгән вакытта мунчага кер, җаның теләгән вакытта бассейнга бар, тавышың бетсә, син менә дигән радио диктор булып эшли аласың. Син бер вакытта да ачтан үлмәячәксең дип шалтыраттың бит. Менә хәзер узын сүзнең кыскасы юк. Чыннан да Володяның уңышларын күреп, мин чыннан да шатланам. Ни өчен дисәң, аның шул кадәр итәкатьле булуын барыгыз да сизеп тора сөйләвеннән дә. Шыракшкан вакытта мин ниндидер крешен егете белән сөйләшәм генә дип түгел, үземнең эникәш белән сөйләшкән кебек. Шул кадәр аурысы аның уңай, шул кадәр рәхәт егет. Менә уңышларын күреп шатланам, гаиләсендә тигезлек, матурлык телим. Әле аның малайларын ишетеп белә идем. Читтән генә җырлаганын да тыңлаганым бар иде. Менә хәзер инде аның Сашасы белән бергә аккомпанировать итү бәхете дә тулды. Алдагы көннәрдә мин аңлыйм, әле безнең тагын яңа керәшен дөньясында шушындый җырчыларны күрергә насыйп булыр. Сиңа рәхмәт, сәламәтлек. Шундай җылы сүзләр әйткәннән соң, мин дә бер әйтим инде. Мин артистлар белән эшләгәндә һәрвакыт гафу итәм. Нишләп? Үземне шулай өйрәттеләр, үземне жәлләмичә эшләргә. Кешеләрне дә шулай эшләтәм. Шуңа күрә минем белән куркалар да эшләргә, яратмыйлар да эшләргә. Эшләргә ирексезләп, ничек әйтергә? Мәҗбүр булган дисең. Мәҗбүр эшләргә тырышабыз. Алай түгел инде. Ничек? Ходаем, бер Володин алалар икән диләр. Икенче эшкә. Ансамбль инде хәзер. Виктория котышты. Иеләнеп беткәч хәзер гөрләп эшли башлагачтын, алып китәләр икән. Юк, сине бик тә хөрмәт итәбездән Виктория. Потому что шунсыз эш бармый, Володя. Бүтән эштә дә шулай. Менә шул кешеләр белән, артистлар белән бигрәк тә эшләгәндә, эшләргә кирәгендә эшләсәк, әйме? Но жәлләргә дә мин читтә калмыйм, кирәк чагында жәллим. Бик дөрес. Но артистларның эше шундый, эшләмәсәң бер нәрсә дә калмый синнән соң. Шуңа күрә эшләргә кирәк. Менә тагын бер җырласак иде синең белән, Зөлидәй. Әйдә. Күңелле имәсе бер матур җырыбыз бар. Җырлыйк әле.
tüslü yüzlerimiz vardır yağa kürünüsü. Vladimir Vasilyev hem Georgiy Ivushev. Сөйләргә яратам инде мин, армасагыз. Менә үзем белән китапларны алып килдем, име? Алар турында 2 сүз генә әйтәсем килә. Гомеремдә бәхетем бар 3 китап язарга өлгердем. Беренчесе менә авылның 100 жыллыгына багышланган «История деревни Поповки» деген китапны чыгардым мен 2007 елда. Бу инде авыл турында тарих китабы булып чыкты. Мин аны загытып яздым, но аннан да загырак мин икенче китапны яздым, «Моя семья» деген. Бу китапны мин яздым 20 елдан артык. Хәзер дә яза барам. Монда нәрсә кертелгән микән? Монда 5000 якын туганнарым бар. Менә шәҗәрә. 4 яктан, 2 ягым әнидән, 2 ягым әтидән, анда инде 8, 16, 32 китте. 11-нче нәселгә кадәр шулаймы? Юкмы? Ничек әйтәләр? Нәселме? Колено. Әйе. 1690 елларга кадәр. Беләсезме, безнең өчен бу үзем өчен берсенне кызык китап. Хәтердә күбесе калмый. Хәзер күп улы кешеләр китеп баралар, киттеләр. Әни-әти бу китапны язганда әйтәдер инде, әни. Эй, улым, иртәрәк 90 күбрәк кешеләрне очрап белеп калыр идем. Чынлап та инде мин бу сүзләрне 20 елдан гына аңлап аңладым гына үзем. Чөнки үзем белгән кешеләр дә китәләр. Теге дөньяга һәм сөйләшергә дә сорарга кешеләр дә бетә. Монда мин үзем белгән 7-нче буын сеңлеләрем бар, мин белгән исән кешеләр. Шуңа күрә менә бу залда да бар беренчедән менә Ольга утыра. Име? Ул минем 3-нче буын племянница әле. Име? Әйе. Хәзер буларны эзли башласаң инде узакка китәр. Но тагын бер туганым бар, Людмила Васильевна Абрамова. Ул минем алар минем әнием белән 2-нче буын сеңлеләр. Чыгалы тутый. Людмила тутый, кил әле монда. Әйе, мин аны булай гына чакырмадым. Ул бик матур шигырьләрне сөйли. Сөйләр әле ул, име? Ну, нәрсә әйтәсем килә. Менә безнең нәсел шыгайлар. Име? Шыгайлар. Сез инде Бурдыда турып, име? Без Биш авылында турып, без әнием-әтием Поповкада турып, барыбер туганлык ул бергә.
Матур исемнәр бездә, име? Хәзер Людмила Васильевна Казанга күчте. Ул татар теле һәм әдәбияты дәресләрен алып бара 23-нче лицейда. Туганнарым белән горурланам мин. Biz senin bilen gururlanamız. Башта мин горурланым әле сезнең белән. Bizim de barıp tuşlarına. Беләсезме, менә шул история деревни Поповки китабын яздым да мин, име, 10 елдан соң авылның 110 еллыгын үткәрәләр. Мине чакырдылар инде авылга. Залда утырам, әбиләр сәхнәдә самодеятельность сцена ясыйлар инде. Өч әби утыра, шундый сөйләшеп аларның бара, сценка бара инде. Карагыз әле ди. Володя ул китапта язган менә шулай. Менә шулай булды ул. Шуны гына сөйлим. Мин концерттан соң шул әбиләргә киләм, мин әйтәм, әбиләр, туганнар, мин бит сездән сорап яздым, мин әйтмәдем аны. Нишләп инде миңа сылтап әйтәсез? Сездән сорап бит мин. Мин китап язгач, Володя язды. Менә шулай. Шундый кызык. Шуңа күрә сез минем белән горурланасыз. Мин сезнең белән горурланыйм әле. Менә Людмила Васильевна бер матур шигырь сөйләсәгез, без шат булырбыз. Яме? Ya büyük tamam. Калдырасыз? Бик матур. Каршы алыгыз. Людмила Мен şiirleri söylerken yazarım, yazarda da yazarım, şiirler yazarım da men. Bugün men sizge endi Teleseyinde şiir söyler bulma bitin şunday matur kişiyedeyim. Özürüzün karindeşler, kreşinler yıldan jerde, kreşinler turunda şiir söyleyeyim. Şimdi hazır bunu tınlap oturgaç bütünlüğü boşum ikinci жерге кеткені bilgili. No söylep varım şimdi. Tabiatke, iş hizmetke verile. Min toğuşum güçlü, saçını kışıkeli. Min halkımның beyramların varlıyım. Kreşinlerde jıyın beygiler, asılına düşsen, iş hizmetke, tabiatke, jirge beyliler. Яңа елга авыз ашу дигән, елны ыштан башлап җибәргән, беләгенә кайнар дәрт йөгергән, яңа елда пешкән күлмәннән. Авыз ачып җигәр туплауына, ике атна вакыт узмастан, баш мануда шумып бузлы суга, ир егетләр гайрәт сынашкан. Ут айы дип мартны, хут айы дип борынгыдан сөйләп килгәннәр. Ot yoluna çıktan suğa koran, yıl kilişin sınıy bilgenler. Dürüst bulmaz kalıp yuralların, dingegine barıp baytaru. Nusunu kişer ut geçlikten, bir beyremi bulgan moy şabu. Korostuna martta utu kirgen, aprelinde suyu yürgen, yozga yüzün koyup jir jılıngan, ul jılıngaş, Orluk sübülgen. Yozdan çeşip ümit ırlıkların, jirge çeşip bəxit ölüşün, izgi beyrem itip ulu günün barşılağan moyda igenşen. Üy tuturıp, mişte, gümeş pişe, koymak yosu, kukey manalar, gün uzunga üge birkirmişe, otuş uyni tolda bolalar. Taşu gide. Jir su kibip bide. Jey başının tulu gemleri, jey başları bilen turysın kile. Yeşillik hem yofrak beyremi. Kışak yeşil yofrak jıydım, kopka boşkaylarına eligiz. Jan suymegenlerge dimlemegiz, uz digenlerime birigiz, dip kızlar jahlı koşulup karnınga. Mehabbetinin uz irigin koklap, yangıragan kişi varlığında. Berengiler indi işkertilgen, papaylangan sarı kızgana, yüke şeşek ota, encil bilgen, yeşil burçak jitken, uzgala. Üzenlerde bilden şeşke ülen, jirtımlığa susul üsemi, evvelgiden maktap sülenilgen, jarga kirgen, ritrav pişeni.
Terezeler hoşu bir sızgardım, bitrav pişenleri kipsin dip. Bitrav jitse oğul teke suygan. Bar kişi de oğuz gitsin dip. Tobalarda tebe, boğur kızgan, yona bolun oğul ağızgan. İtli tıkmaş pişken, jey kuzine soklap turgan zotlu akından. Küzler kirgen kış jirge, kır uğuşı, ılarlarga, reklerge yul olgan, indi pişken pıkrav pirokları, türlü yorma, türlü ırlıktan. Muşap kolgan bosularını inlep, kıygaşlanıp gitken turnalar. Bosularda indi kırpı kırav, su şitleri çirak kıralar. Andırortlarında etlergine, terlik tular kirgen obzarga, İhatadan üden ige kuşep üme yürü, İhatada kimi kozlarda. İndi mırjalardan çıkkan tütün, durun günler solkunga, indi holtum, biraz şirin iti, ezerlene. Nersege? Ağız aşılga, yılayları üttik eylemi. Kireşinlerinin şunday beyrenlerin, yozdan, küzden, kıştan, jeylerden olup kara. Olar barda tabiatke, iş hizmetke, jirge beylenge. Rahmet. Людмила Абрамова. Рәхмәт сезгә бик зур. Шуны әйтергә кирәк. 2014 елда Владимир Васильев Татарстан артистлары белән бергә анда катлаулы вакыйгалар барган вакытта Кырымга гастрольгә җибәрелә. Симферополь шәһәрендә берничә концертта катнаша. 2023 елның февралендә янәдән яңа җаваплы командировка. Бу юлы Луганск Халык Республикасына. Анда җырчы Татарстан Республикасының дәүләт җыр һәм бию ансамбле артистлары белән бергә хастаханәләрдә һәм махсус хәрби операциядә катнашучылар өчен мәдәният йортларында чыгышлар ясый. Һәм хәзер сез җырчының Кырымда һәм Луганск Халык Республикасында башкарган яраткан җырларының берсен ишетерсез. Мин яратам сине тормыш. Я люблю тебя, жизнь. Сәхнәгә бик теләп Татарстан Республикасының халык артисты Владимир Васильевны чакырам. Көчле алкышларыгыз белән каршылыгыз. Чудо великое, дети, вновь мы с ним
замечая. Помнишь, солдат, что погибли тебя защищая, так ликуй, вершись в трубных звуках весеннего гимна. Я люблю тебя, жизнь, и надеюсь, что это взаимно. Звуках весеннего гимна. Я люблю тебя, жизнь, и надеюсь, что это взаимно. Владимир Васильев. Владимир Васильевның ижади портретының тагын бер ягы бар. Ул 2015 елда тулысынча ачыла. Нәкъ шул елны артист беренче тапкыр үзен балалар музыкаль спектакленең авторы һәм режиссеры буларак сынап карый. Ул вакытта музыкаль әдәби лекторий кеше белән филармония сәхнәсендә яшь тамашачыларга һәм аларның әти-әниләренә Буратиноның Яңа ел маҗаралары спектакле зур уңыш белән тәкъдим ителә. Тагын 2 елдан соң шул ук дәрәҗәдә якты Яңа ел әкияте Нехачуха дөнья күрә. Аннары Геннадий Гладковның легендар һәм һәркемнең яраткан музыкаль спектакле Бремен музыкантлары сәхнәләштерә. Владимир Васильев спектакльләрне һәр вакыт җитди итеп уйланылган, эффектлы һәм истә калырлык. Аларда тирән мәгънә, аларда классика һәм хәзерге заман элементлары гармонияле рәвештә кушыла. Җырчының визит карточкасы булган шаян рус халык җыры «Вдоль по Питерской» яңгыраячак. Сәхнәдә Владимир Васильев.
Жылда мына 3-ші китабым шықты. Бұл лекторий турында. Мен өзім Георгий Михайлович белән бергә эшләгән коллектив турында. 2020 жылда лекторийга 75 жыл тулды. Һәм мына шул уңайыннан мен китапны яздым. Тизме, закмы бір жыл гомерем шул китапка китте. Bir нәрсәдә эшләмәдем дип әйтергә була, чөнки кешеләре дә күп, эшләре дә күп булып чыкты. Шуңа күрә менә шундый 3-нче китабым чыкты. Белмим инде. Концертыбыз ахырына килеп җитә инде. Менә мин рәхмәтле сүзләремне әйтәсем килә. Беренчедән бұл жұртқа, оның хуҗасына, Людмила Даниловна, керәшеннәрнең үзәк жұрты Яков Емельянов исемендәге үзәк жұрты. Сезгә, кунакларга, тамашачыга, туганнарга, менә сезгә бөтенегезгә рәхмәтле мин. Башта уйлаганда, бер ел элек уйлап, башта шундый килде, ярар инде 45 юбилей микән, юбилей түгел микән, үткәрмим дип. Барыбер тормыш шулай җылын күрсәтте, уздырдылар. Рәхмәт уздырган кешегә, Маринага рәхмәт түзгән өчен. Беләләр инде минем белән ничек эшләргә һәрбер эшен ул үзем белергә тырышам. Шуңа күрә инде бөтенегезгә рәхмәт. Менә шундый зур, минем өчен бик зур бәйрәм үткәргән өчен. Рәхмәт сезгә. Мин инде белмим тапшырдылар микән, юк микән дискларны. Бездә хәзер тыңларга урыннар да юк инде, компьютерлар да бетә инде. Хәзер мондай әйберләр, хотя бы менә фото
Артистлар матур бит, әйме? Миңа сакланып, менә карасы кая булса да. Менә шундый хәл. И һәм инде тагын бер җырны җырламасам дөрес булмастыр инде. Бу концертыбызның исеме җырланмаган әле безнең җыр. Шуңа күрә керәшеннәр үзәгендә керәшенчә, татарча сөйләшкән җырда татар җыры белән бетермәсәң, име дөрес булмастыр. Шуңа күрә җырланмаган әле безнең җыр дигән җырны җырласын килә. Җырлыйбызмы? Slarını güller siptende Terseminne şiller şiptende Koramadım nige aylanıp Yanlarımdan ütüp gitkende Мәдәни үзәк директоры Людмила Даниловна Белоусовага бирелә. Рәхим итегез. Рәхмәт Гөлзу. Менә хөрмәтле тамашачылар, туганнар, дуслар. Менә әйтәләр бит, талант ул күп яклы була дип. Бүген менә сез ишеттегез, күрдегез. Талант чынлап та талантлы кеше ул бөтен яктан да талантлы була. Ул үзе җырчы, үзе тарихчы. Менә мин 3 китап чыгарган. Минем әле китабым чыкканы юк. Мин әллә ничә ел журналист булып эшләсәм дә, ул үстешә. Ул тырыш. Тагын әйтәсем килә, ул зур талант иясе. Бас ул бик сирәк тавыш. Бас ул дефицит. Менә театрларда басларны чит шәһәрләрдән кайтарталар. Договор белән заключать итеп чакырып кайтарталар.
не белән алалар? Арендаға алалар. Менә Татарстанда үзебезнең бас бар. Сез менә ишеттегез аның нинди операларда, нинди ариялар җырлаганнарын. Менә Татарстан бу яктан да бик бәхетле. Менә дөрестөрме, юктырмы, мин аны бик күптән ишеткән идем инде. Менә Владимир Васильевны Минтимер Шарифович алып китәләр моны дип, икенче курста укыганда алып калган дип ишеткәнем бар минем. Дөрестөрме, юктырмы? Бәлки дөрестер, бәлки дөрес түгелдер. Ну, әгәр дә ул дөрес булса, бик яхшы, бик дөрес эшләгән. Шул чагында менә аны менә шулай поддержать итеп алып калган өчен. Менә мондай әйттеләр, аның бик требовательный булганын. Безнең үзебез өчен менә бу кичәне әзерләү шул кадәр җиңел булды. Чөнки ул аның сценарийында үзе язды. Ул режиссеры да үзе булды. Ул аның программасын да үзе төзеде. Ул менә безгә эшне дә җиңеләйтте. Һәм ул аны бик югары дәрәҗәдә эшләде. Профессиональ дәрәҗәдә эшләде. Менә инициатива бездән булды, ярдәм аның үзеннән булды. Шуңа күрә менә бу кичә шул кадәр матур булып, профессиональ дәрәҗәдә, югары дәрәҗәдә узды. Шуңа күрә мин аңа үзенә шушы кичә өчен менә ул безгә рәхмәт әйтә, мин аңа рәхмәт әйтәм. Бик зур рәхмәт сезгә. Һәм менә безнең шушы җырчы җәкәй җыртында бит инде традиция, без шушындый иҗат кичәләрен уздырабыз. Менә бүген чираттагысы дип әйтим. Алла бирсә, менә безнең әле шундый талантларыбыз безнең әле күп. Алар төрле. Кайсы берсе классика, кайсы берсе этника, кайсы берсе опера җырчылары. Менә безнең җырчыларыбыз төрле яктан булсыннар, күп яклы булсыннар, үзләренең тамырларын онытмасыннар. Безнең җыртыбызга килеп менә шулай ям өстәсеннәр, безнең бизәгебез булсыннар. Менә сез менә шулай матур итеп килеп безнең талантларыбызны поддержать итеп шулай бергә эшли. Бик зур рәхмәт менә кичәгә килгән тамашачыларга, туганнарга һәм сезгә зур уңышлар. Менә чынлап та җырланмаган әле безнең җыр, ул бик уңышлы исем бу кичәгә. Әле җырланмаган җырларыгыз бик күп булсын. Алдагылар әле иң уңышлылары булсын. Узак еллар җырлап яшәргә язсын. Һәм бергә яшәргә язсын. Бик зур рәхмәт сезгә. Безнең традиция буенча, безнең җырчы җәкәй җыртыннан рәхмәт хаты сезгә. Признательность за профессионализм, за ваше богатое и яркое творчество. От всей души. Бездән менә матур букет. Сезгә бу әгәр дә теләгегез булса, бүтән кешегә бирергә мөмкин сезгә. Һәм инде менә беләсезме, без бүген этник җырларда ишеттек, классик җырларда ишеттек, опера җырларда ишеттек. Менә безнең менә монда, минем монда бер сумка литература, бу килешен җырлары. Питереш җырлары да бар монда, кайбыш җырлары да бар монда, Кукмара җырлары бар, Ногайбәк җырлары бар. Геннадий Михайловичның 30 ел буе җыйган мондый җырлары да бар. Менә шушы җырларны без сезгә бүләк итәбез. Репертуарыгыз байысын, артсын һәм мондый кичәләр күбрәк булсын. Һәм менә сезгә яңа улыгызга да, сезгә дә зур багаж. Пожалуйста. Рәхмәт инде чыгып үләргә риза идем. Кыймадым гына. Анда калдым, тагышып утыра, идем дә карадым да кыймадым. Ярый, рәхмәт сезгә. Рәхмәт Людмила Даниловна, шушындай матур теләкләрегез өчен. Татарстан Республикасының халык артисты Владимир Васильевның тууына 45 яшь тулуңайыннан үткәрелгән концерты ахырына да якынлашты.
Biz аңа нык сәламәтлек, иҗади уңышлар телибез. Һәм мөмкин кадәр озаграк безне үз сәнгате белән сөендерсен иде дигән теләктә калабыз. Без сезнең белән сау булашмыйбыз. Киләсе очрашуларга кадәр дибез. Һәм күмәк фотога барыгызны да чакырабыз.